Экологик веломарафон сабабызда әле беренче тапкыр үтә. Хәзерге заманда табигатыбызның чисталыгын тәэмин итү җәмгыять проблемасына әверелде һәм моңа зур игътибар бирелә. Бу чараны оештыручылар Соба шәһәр җирлеге башкарма комитеты, Бердәм Россиянең яшь гвардиясе, Соба җирле бүлекчәсе штабы һәм район советы каршындагы яшьләр парламенты. Веломарафонга старт Собаның балалар иҗат үзәге бинасы каршында бирелде. Яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев җитәкләгән экологик вазгыятькә битараф булмаучы яшьләребез урамда аномаль эсселек хакимлек итсә дә, зур теләк һәм кызыксыну белән юлга кузгалды. Аларның иминлеген тәэмин итеп, ЮХИДИ хезмәткәрләре билгеләнгән пунктка килеп җиткәнче тәртип кагыйдәләрен саклап алып барды. Экологик акция үткәрүнең төп максаты чарада катнашучылар белән бергә Бөрә урманының халык аеруча күпләп ял итү зонасында булган чүпләрне җыештыру. Безнең бүгенге максатыбыз әлбәттә беренче чиратта ул безнең дөньяда булган экология проблемасы, ул безнең әлбәттә районыбызда да бар. Шулай бит, менә бүгенге безнең төп максатыбыз үзебезнең халык телендә әйтелгән Бөрә буен тәртипкә китерү һәм инде безнең төп максат шулай ук яшьләр арасында, мәктәп укучылары арасында экологик тәрбия бирү балалары һәм инде чынында районыбызда булган шушы экология проблемасын күрсәтү һәм инде әлеге проблема белән көрәшү, табигатьне чистарту, аларны тәртипкә салу һәм инде икенчесе ул әлбәттә физик тәрбия. Менә күреп тордыгыз, бүген без Собадан шушы Бөрә елгасы буена машина белән дә түгел, җәяү дә түгел, без велосипедларда килдек. Халык ял иткәннән соң инде артларына җыештырып китсәләр, әлбәттә ул бик бер матур күренеш булыр иде үзләре өчен дә һәм инде чынында икенче юлга килгән кешеләрдә гәдә рәхәт булыр иде һәм инде әлеге табигатька соклану да ул инде бер безгә ләззәт бирер иде күңелгә. Экологик акция үткәрү урыны итеп Бөрә урманының су коену зонасы янындагы мәйданы алынган. Биредән чагыштырмача чисталык сакланса да, урманның билгеле бер урманында ял итүчеләрдән калган зур чүплек иеме барлыгы беленде. Кеше күзенә күренми торган йырганак чүплек ролен үтәгән һәм чүп тулган капчыклар берсе арты берсе тезелеп кенә торды. Безнең табигатыбызны сакларга кирәк, бигрәк тә Соба ягы матур бит инде, урманнарга, бай сулары күп. Шу матурлыкны үзебез күрә белик. Чүпләр ташламыйча үзебез сакласак яхшы булыр иде. Бигрәк тә яшьләргә кагыла инде, менә без яшьләр матур итеп җыйнала алгач, бу безнең үзебезнең кулда, үзебез өчен бит инде матурлык, яшеллек һәм табигатыбызның байлыгы үзебездән тора. Егет-кызларга акциянең инициаторлары Соба шәһәр җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рашад Гыйльманов, яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев үзләре дә бик теләп булыштылар. Үз торган җиребезне үзебез сакламасак, табигать гафу итмәс ди алар. Кеше артыннан беркем дә аның пычрагын, чүбен җыярга тиеш түгеллеген һәркем аңласын иде. Ял итү урыны итеп табигать сайланган икән, үзеңнән соң аның чисталыгын тәэмин итүне максат итәргә кирәк. Бу намус эше дә. Бу егет-кызларга исә рәхмәттән башка сүз юк. Алар туган җирләрнең чын патриотлары һәм табигать сакчылары.